Алдагы кутлау сәламебезне без зур җиркле авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 45 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Ягудина Рәсимә Фәрит кызы каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Равилә, абылары Рәшид, Гөлсинә, Самир, Булат, Али, Әлфия, Алсу, Илмир кутлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Татлы балам, күңелем юанышы, йөрәгем дәвасы булып, 1976 елның 10 октябрында Саратов өлкәсенең Макаров авылында якты дөньяга аваз салды. 1987 елны язмыш буенча без зур Чиркли авылына күчеп килдек. Балам мәктәпне тәмамлап медицина куллиятендә белем алды. 1995 елны кулына дипломын алган яшь белгеч янәдән авылга кайтып, зур Чиркли авылы хастаханәсенә акушерка булып эшкә урнашты. Бүгенге көнгә кадәр үз сайлавына тугрылыклы калып, авыл халкының сәламәтлеге сагында намуслы килеш хезмәт итә. Балам шәхси тормышында да сынатмады. Үз юлында яраткан кешесен очратып, матур гаиләсендә кырды. Берсеннән-берсе матур булган татлы 3 оныкларымны дөньяга тудырды. Иң кадерле, иң сөекле, бар серемне белгән, сүзсез дә хәлемне аңлаган, бер кан аккан, бер җан яшәгән якын кешебез син. Әти-әни безгә гомере буе бер ялгыз итмичә, йомшак күңелле сеңелебезне бүләк итүләренә рәхмәт укыйбыз. Синдәй кешеләр бик аз, күңелең дөрестән дә кирләнмәгән, кеше хәтере саклап, гомердә дә рәнҗетмичә, барысының да нечкә кылларын саклап гомер кичерәсең. Син чын хатын-кызлар үрнәге, көн сайын хәлләр белешеп яшисең. Раббым, алда да туганлык җипләребез өзелмәсен. Бу кыска гомерләр бик тиз уза. Менә инде улыгайдык, сиңа да 45. Ел артыннан еллар үтеп, ни кадәр генә вакыт узмасын, иң мөһиме туганлык җебебез тузмасын. Бел балам, без сине яратып, хөрмәтләп яшибез. Алда да бу шулай булсын. Бердәмлектә безнең көчебез булыр. Бәхетле бул, ярат һәм яратыл. Тормыш иптәшең белән икәү бәхет биләп, тигезлектә гомер кичерегез. Балалар бәхетенә куанып яшәгез. Туган көнең котлы булсын, сөекле, кадерле сеңелебез. Иң яраткан, якын күргән, син безнең туганыбыз. Хылкың бигрәк тә шәп синең, күңелең синең якты. Синең белән бергә шактый гомерләр акты. Яратасың туры сүзне, әйтсәң каты әйтәсең. Шатлансаң ихлас елмаеп хисләрне күбәйтәсең. Бер катлы синең күңелең, юк барга исең китми. Төнгә кадәр утырсак та сөйләшеп сүзләр бетми. Газап яки шатлык килсә уртаклаша беләсең. Юктан гына ләззәт табып, шын күңелдән көләсең. Аккан сулар кебек аккан чакта, гомер дигән авыр юллардан, шул чишмәләр кебек бердән булсак, югалмабыз әле туганнар. Хөрмәтле Рәсимә Фәритовна, юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Көн гомер бәйрәмең, сузды кулларың, җыелдык синең яныңа, якын дусларың, ява котлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит, үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр. Үткән юлларың, үзең әйбәт булгач менә, бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма.
Nurlu yüzlerin bәхетләр сирпеп карасын. Her şak күзләрең туган көннәр кабатлансын. Тагын да теләкләрне кабул